Безнең Ишегалды республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Төзүчеләр территорияләрне төзекләндерергә әзер. Быел кайбер Ишегалларын чиратсыз тәртипкә китерү мөмкинлеге барлыкка килде. Җәмәгать киңлекләрен сайлап алу өчен тавыш бирергә мөмкин. Анда 204 объект кертелгән. Шулай ук 200 Ишегалды сайлап алына. Тавыш бирү 30 майга кадәр дәвам итә. Эшләр кайчан, нинди тәртиптә башлана, бу хакта киләсе язмада. Казандагы гадәти Ишегалды. Иске тагыннар, ярым җимерек комлык, подъезд машиналар. Республика буенча мондый Ишегаллары меңнәрчә. Алар төзекләндерүгә чиратта куелган. Халыкка төзелеш техникасы килү процессын тизәтергә тәкъдим итәләр. 15 апрельдән территорияләрне төзекләндерү өчен тавыш бирү башлана. Для нас это такой хороший сигнал. Без моны бик яхшы практика дип саныйбыз. Анда яшәүчеләр катнаша. Күп очракларда алар үз проектларын тормышка ашыра, үзләрен борчыган проблемаларны күрсәтә. Без моңа кадәр дә халык белән бергә эшләдек. Үз Ишегалдыңны сквернада сайларга була. На 2022 год запланировано обустройство. 2022 елда 1200 Ишегалды территориясен төзекләндерү планлаштырылган. Финанслау күләме 9 миллиард сум. Кыенлыклар булса да, бу программаны финанслауны кыскарту турында сүз бармый. Федераль проект күрсәткечләрен үтәү, уңайлы шәһәр тирәге проектлары формалаштыру безнең Ишегалды программасы 2022 елда тулысынча үтәлә. Санкцияләр республика программаларын тормышка ашыруга берничек тә йогынты ясамый. Чит ил материаллары кулланыла торган проектлар буенча Россия базарында альтернатив вариантлар эзлиләр. Ә безнең Ишегалды программасында инде 2 ел үзебезнең товар җибәрүчеләр катнаша. Все, что касается заводского, детского и спортивного оборудования. Булар балалар спорт һәм урам җиһазларына кагыла. Урындык, скамья, урыннар да шулар арасына керә. Менә бу барлык җиһазларда Татарстан предприятиеләре хисабына формалаша. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.